техникумында 5 курста укыйм, Владимир Булат кызы. Мин инде мин булачак эшмәкәр проектында катнаштым. Проектның исеме Хәләл тагын Актаныш дип атала. Бу безнең инде хәләл тагын алмады. Бергә эшмәкәр белән иҗади эш хәл иттек. Обслуживать үткәрелә. Безнең инде Кулибинда бу наша өстәлне эшләдек, Хусаинов районы белән эшләдек инде. Олимпиадаларда да урын алдык. Инде Айнурга килгәндә, Айнур белән без шар кунакларны эшләдек. Без үзебезнең уенчыгыбызны каен тузыннан ясадык һәм матур булсын өчен аны лакладык. Алдына без матур рәсемнәр ясадык һәм бу балалар өчен оберег сыман кулланылачак. Бу өстәл инде безнең кешеләрнең тормышын җайлату өчен эшләнгән. Бу инде өстәл күпчелек кафеларга бара. Бу өстәлнең әйбәт яклары дип әйткәндә инде бу өстәл үзенең урындыкларын содержать итә үзендә һәм инде кирәк чакта ул урындыклар эшкә керә. Һәм инде бу кафеда кешеләрнең кич көне эш вакыты беткәч кешеләргә идән җууны бик яхшырта. Чөнки аларга урындыкларны күтәреп өстәл өстенә куярга кирәкми һәм инде аларның күбрәк физик ягыннан эшне җиңеләйтә. Һәм инде бу кафега бик зур преимущество булып тора, чөнки үзенең урындыклары кафега бик зур плюс китерә, чөнки кафега акча әрәм итеп урындыклар алырга кирәк. Комбайн балалар өчен, балаларга уйнарга. Бу машиналар, тракторлар, трактор бәләкәй генә тракторлар. Комбайнны бәләкәйрәк иттереп эшләсәң, Актаныш сувенирысын акча сатсаң була. Менә уртадагысында былай күрсәт. Син моны ничек эшләдең? Эшләү технологиясе. Чак кына сөйләп кит әле. Бусы ЧПУда кистек. ЧПУда компьютерда кистек. Бусы ручной кул белән кистек. Әти белән бергә эшләдек. Дуслык, чәкчәге бердәмлек билгесе. Иң тәмле икмәктән, иң татлы чәкчәктән авыз итегез, мөхтәрәм кунаклар. Әле безнең Зөбәер мәктәбе. Әйдә. Әйдә. Әйдә, монда ике тапкыр басыгыз. Шкаф белән. Әле басырга кирәк. Әйе, всё, да, бездә. Самое главное, его бит не ломается? Механический? Молодец. Менә монда безнең балаларның буш вакытларын тик үткәрмәс өчен үзебез роботлар эшләдек. Һәм үзебезнең өйгә кайткан роботлар белән эшләдек. Хәзер сезгә эксперимент эшләп күрсәтәбез. Монда безнең профориентациядә чагылдыра. Шуны төшереп кенә булмый. Эй, молодец, эй, молодец. О, болай ничего дим. Менә? Молодец. Хәзер безнең. Аны әтиләр дә оста куллы эшә һәм ун бала. Приемный балалар белән бергә алар. Шулай иҗат эше белән гаилә инде. Мин эшмәкәр бәйгесендә катнашып, ике дебат проектына тәкъдим иттем һәм менә бүген дә сезнең алдыгызда күрә Сине фотога төшерәйем. Күрә аласыз. Син боларны ничек төшерәсең? Әлбәттә, бүгенге көндә инде Син үзе эшмәкәр ул, на? Үзе эшмәкәр. Сезнең җиде курсак белән. Бик авыр бит ул. Ничек аны эшлисең? Бу роботта да һөнәрсез эшсез утырмый. Мин сезгә заказ. Индивидуальный подход. Расценкалар юк түгел әле. Расценкалар да бар. Бу безнең техникум директоры Ландыш алар. Бу анана алар сервис белән алар Народный эксперт. Егермене заказ итәбез. Давай. Акчасын түләй. Сине кызларына. Ярам алай Казан Азалия. Син киләсең. Менә, менә аны мин күз алдына китергән. Райсатырга чәчәк букет, чәчәк букет. Ары кырында бик матур басып торасың. Класс сыйныф укучысы беренче урын яулады. Беренче мәктәп. Һәм алар күптән икенче урын яулады. Алар десерт. Моны заказа итеп үзе китәбезме мин? Моны эшләрне заказа итәм, аларны заказа итәм, кем ярдәм итәсең? Сырьяны, сырьяны. Ясалма аның ярдәмендә пычак үткерләре, укучы, шар беркетелгән, шар төрле ясау йөртеп була аны. Объем легких. После реабилитации, после ковида. Бу безнең походка чыга торган өстәл, җыеп куеп, рәхәтләнеп чыгарга була. Әйе, әйе. Бар яхшылар да яхшы мәктәпле. Хәзер инде биреп китәбез. Белән монысы кырю машинасы белән, монысы болгарка белән. Ана монысы токны көчәйтә торган һәм Яслап тора. Бunda шенә куйдым, әйе. Үзе электрический, теге үзе төтен чыгартып. Әйе, үзе төтен чыгартып, менә машинаның нигенә, прикуривательнең, һәм безнең нинең болгарканың әйе. 3D принтерда. Безнең беренче мәктәп инде просто. Хезмәтләр эшләрләр, төрле җайланмалар эшлибез. Әйе. Монда инде көтеп тормаска. Бу безнең фрезерный станок, бу төрле узорлар эшли, бу болгарка ярдәмендә эшли, домкрат ярдәмендә аска йөри. Бу безнең вертикальный шлифовальный станок, бу шундый ярым түгәрәкләрне эшкәртүгә уңайлы. Бу төрле почмакларны эшкәртүгә уңайлы. Бусы шулай ук ярым түгәрәкләрне эшкәртә. Бик әйбәт вообще. Алла шикләвек. Искәндәр тагын бер ногат әйдә. Җиңел дә бит әле. Ә дерево? Әйе, менә бу ни, сагыштан. Хәзерге вакытта бара, киләчәктә ишәкмен, дальше. Син моны кемнәр белән эшләдең? Кемнәр ярдәм итте? Моны ясасыннар өчен күп ни кирәк? Бик күп укырга, бик күп биогаз турында әйтмәдең. Нәрсә? Сыердан биогаз. Там 73 баланың сколиоз первой второй степени. Надо аякларны да итергә. Менә күп подпись утырып. Салмазович беренче мәктәп укучысы. Бу минем туган булып тора. Бу Безнең Татарстан районында туризм проблемасы наиболее остро стоять икәнегез барыгызга да билгеледер инде. Һәм мин уйлап чыгардым, ничек аны решить итәргә һәм шул ук чакта безгә аннан заработать. Сөйлә әйдә. Ни өчен мин русча сөйлим? Чөнки инвесторлар табырга кирәк чагында миңа барыбер да русчага өйрәнәсең. Что должно быть в приложении? В приложении самое необходимое — это офлайн карты, которые один раз загрузил и можешь путешествовать по Актанышу, не боясь, что ты потеряешься. На охоту. Карта была синхронизирована с местами, где? Да. Также можно загрузить ваши билеты купленные, и приложение само построит вам самый простой маршрут. Отлично, вообще супер. Агротуризм. Шундай белән киң җәелеп китте. И бүгенге көндә әгәр дә без Актанышка килгән балыкчы, кунак, җай күпмедер шәһәр суетасына качып килгән кешеләргә без күпмедер ял күрсәтер өчен безгә урыннар бирергә. Мисал өчен, гади генә алганда, бүгенге көндә Агыйдел буенда кем генә ял итмәде. Особенно Башкортстаннан килгән кунаклар килде. И менә килгән вакытта кеше килде, Актанышта тора бер олы бер бана. Мисал өчен килгән бу аппак тора, ял итәргә килгән. Аңа урын бар капта. Шушы урында, мисал өчен, Уразай кырында без 7 күл бар, 7 күлнең берсен аңа үзенә алды. Үзенең урыны белән. Икенче килде кеше, мисал өчен, шәһәрдән ялтып килде, шәһәрдән сыер, печән икән. Болгарии я сделал ханский дворец, соборный мечеть и остальные культурные объекты. И я выбрал этот проект, потому что дети больше всего играют и тратят время попусту, и вместо того, что тратить время, они будут учиться и играть. Ну это игра. Игра. То есть игра это... и одновременно... Ну это понятно, да. Я имею в виду... Идет на второй уровень и будет изучать. Это программа, да? Kursuna materialları, һәрберсен әйбәтләрен алып килде. Әйе, мин яратам. 90 минут эчендә балалар шушыны эшләп чыга. Әйе. Безнең 3 ел республикада без беренче урында лигада куясылар. Пневмония белән без бара алмадык. Колпаклар. Әйе, әйе. Күтәренке күңелле, шат буласың һәр чакта. Син хуҗасың һәр якта. Бу елгалар синеке, син туган һәм син үскән, син яшәгән илнеке. Эштән эшкә сикермә, сайла менә бу җирдә күңел сөйгән һөнәр син. Кулыңнан гөлләр үссен, күңелгә килгән бер-бер һөнәр сайла. Сине һәм сине алтын куллы дисеннәр. Миленький кызларны Мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле укытучылар, кадерле балалар. Без яши торган заман 21 йөз башы гаҗәеп чор. Яңа технологияләр, яңа материаллар, яңа юнәлешләр, яңарыш тормышыбызның һәр өлкәсендә. Моның ачык мисалы бүгенге балалар техник иҗаты. Чыннан да берара мәктәпләрдә техник иҗат бераз онытылып торган иде. Әмма соңгы елларда мәктәп тәмамлаучыларның күпчелеге юристлыкка, икътисадчыга гына омтыла башлагач, сәнәгать предприятиеләрендә эшчеләр, инженерлар җитми башлавы ачыкланды. Менә берничә ел инде республикада укучыларны кул белән эшләргә өйрәтү юнәлешендә кызыклы эш алып барыла. Технология кабинетларын җиһазлауга акчалар бүленә. Кадрларның белемен үстерүгә игътибар бирелә. Ел саен төрледән-төрле бәйгеләр үткәрелә. Башта кыяр-кыймас кына, хәзер инде осталыкларын кыю рәвештә күрсәтеп, районыбыз укучылары да бу юнәлешкә ныклап тартылды. Актанышта балаларның техник иҗаты 2013 елдан белем бирү оешмаларыбыз фәнни-техник иҗатның база майданчыгын булдыру буенча муниципаль берәмлекләр конкурсында җиңү яулаганнан соң тагын да югарырак үсеш алды. Әлеге конкурс мәктәп дәресләрдән соң проект кысаларында уздырылды. Һәр язда районыбызда балалар техник иҗат фестивален уздыру хәзер инде матур традициягә әйләнде. Ә быелгысы Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге, Россиядә фән һәм технологияләр елына оештырылу аеруча үзенчәлекле булды. Киләчәк адым балалар техник иҗат фестивале проект тикшеренү, конструкторлык һәм уйлап табу эшчәнлеген популярлаштыру юлы белән укучыларның иҗади активлыгын арттыруга һәм фән, инновацияләр, техник белән кызыксынган, белемгә омтылган һәм яңа фәнни ачышлардан хәбәрдар булырга теләгән үсмерләрнең игътибарын җәлеп итүгә юнәлтелгән, әлбәттә. Фестиваль үз кысаларында 21 гасыр кулибиннары, Бөтенроссия яшь уйлап табучылар олимпиадасының район этабын, WorldSkills Россия юниор бәйгесенең яшь профессионаллар региональ чемпионаты балта эше һәм тегү эше компетенцияләре буенча район бәйгеләрен, укучыларның техник иҗат күргәзмәсен, мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен иң гади автомобильләрдән республика ярышларында үз эченә алды. Шулай ук укучылар арасында уздырылган һөнәри дебют, Актаныш технология техникумы студентлары арасында үткән үз һөнәренең остасы бәйгеләре районыбызның яшь һөнәр ияләрен ачыклады. Ә быел беренче тапкыр оештырылган Мин булачак эшмәкәр бизнес идеялар бәйгесе балаларыбызның иҗади потенциалы киңлеген тагын бер кат раслады. Бүгенге тантанабыз бу бәйгеләрдә зур тырышлык куеп, уңышка ирешкән, яхшы нәтиҗәләр күрсәткән укучыларыбыз һәм мөгаллимнәребезне хөрмәтләү йөзеннән уздырыла. Әйдәгез, алкышлыйк әле аларга.